Бүгенге теманы без багышлайбыз икейүзлелек һәм монафиклык темаһына. Монафик дигән кеше ул икейүзле дип атала. Аллаһ Субхана ва Тааля ундай кешеләрде, ундай сыйфатка ия булган кешеләрде тамуктың иң төбендә, иң астында булыр дип Коранда безгә искә ала. Ни өчен алай? Чөнки ундай кешеләр кешегә күзенә карап торганда бер һүз әйтәләр. Ул кешенең артыннан киткәс, булмаһа, икенче вакыйгаларга эләккәс, шул ук кешенең артынса икенче һүзләр һөйләй, икенче уйлар менән яшәй. Шуңа күрә ундай кешеләр туранан-тура үзенең уйлаган уйларын, уйлаган фикерләрен кешегә карата туры әйтмәй, алдай инде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында ла ундай кешеләр булган. Тышкы яктан улар ислам динен кабул иткәннәр, мусламаннар белән бергә намаз укыйлар, гыйбадат кылалар, ләкин уларның эстәрендә ысын иман, ысын ышану, Аллаһ Субхана ва Тааля буйһыну булмаган. Улар йөрәгендә Пәйгамбәрбезгә карата, я булмаһа, мусламаннарга карата нәфрәт тоткан, нәфрәт менән яшәгәннәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям уларны белгән, ләкин мусламаннарга карата уларның исемнәрен, я булмаһа, кемдер икәнен әйтеп үтмәгән инде. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хәдисләрен беләбез, монафиклык сифаттары һәрберебездә булуы мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, монафиклыктың сифаты өчәү ти. Беренчеһе ти, әгәр дә ул һөйләһә, ул алдай ти. Әгәр дә ул һүз бирһә, я булмаһа, вәгъдә әйтһә, ул һүзендә тормай ти, һәм дә уга аманат итеп бер әманә бирһәң, ул уны хакламай ти. Ягъни ошо сифаттар монафиклык сифаттарына инә инде. Шуңа күрә мин дә, һез дә үҙегеҙ дә ҡарап, үҙегеҙҙең йөрәктәрегеҙҙә ошо сифаттарға мин эйәме, юҡмы? Ошондай минең насар ғәҙәттәрем бармы, юҡмы? Кеше уйланырға тейеш. Һин икенсе кешеләр алдында намаҫлы кешеһеңме? Һине кешеләр нисек һинең турала әйтә? Фәлән дә фүлән намыҫлы, тоғро кеше, ул һүҙен әйтһә, ул эшләй тигән кеше булырға, мусламан кеше шулай булырға тейеш. Шуға күрә изге айыбыҙ бәрәкәтле үтһен, ошо айҙа үҙебеҙҙең йөрәктәребеҙҙе таҙартырға һәм дә һәммәбеҙҙе лә Аллаһ Субхана ва Тааля ошо монафиҡлыҡ сифаттарынан беҙҙе таҙартһын.